Hayırlı kеш, siz Müslüm televideniyesi topşuların qorisiz жаңалыклар чыгарылышы белән студияда мин Римма Авзалова җирлегебездә булган вакыйгалар турында кыскача. Узган ел җирлегебездә Август Мөслим агрофирмасы төзелде. Август Мөслим нигездә игенчелек белән шөгыльләнә, шулай да агрофирма терлекчелеккә дә игътибар юнәлтә. Һәм яңа технологияларга, яңа күрсәткечләргә йөз тотып эшли. Агрофирманың елга баш сөтчелек комплексындагы эшчәнлеге белән Фәрида Гайнетдинова танышып кайтты. Бүген Август Мөслим агрофирмасының елга баш комплексында 1200 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуларның 650-се савым сыерлар. Агрофирмада бер сыерга 9,8 литр сөт җитештерелә. Сөт җитештерүне арттыру һәм төп көтүлекне яңарту максатында агрофирма яңа таналар группасы ала башлаган. Бүгенге көндә 56 баш буаз тана кайтарылган. Киләчәктә тагын 60 баш тана кайтуы көтелә. Терлекләргә азык, яңа кайткан азык таратучы комплекс аша чыгарып бирелә һәм азык терлекләрнең үзенчәлекләренә qarab әзерләнә. Основная задача нашего хозяйства – это привести в порядок то, что мы сейчас имеем. Для этого мы осуществляем завоз нового скота. Также мы ведем активно процессы осеменения. У нас где-то в месяц по 50 голов мы осеменяем импортным семенем. То есть мы ожидаем в следующем году хорошие отелы. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе җитәкчесе Ринат Валиев бүгенге көндә районда терлекчелек тармагы хакында түбәндәгеләрне җиткерде. Бүгенге көндә Мөслим районы буенча 6148 баш мөгезле эре терлек исәпләнә. Шуларның 2220-се савым сыерлар. Комиссион рәвештә шулай хуҗалыкларда йөреп, аларның торышы белән танышып, алдагы планнары белән танышабыз. Үзебезнең киңәшләрне бирәбез, кайдан нинди җитешсезлекләр бар. Район башкарма комитеты җитәкчесенең беренче урынбасары Рөстәм Ильясов җирлектә шәхси эшмәкәрлекне һәм кече фермерлык эшчәнлеген тагын да киңәйтү буенча эшләргә чакырды. Президентыбыз тарафыннан, авыл хуҗалыгы министрлыгы тарафыннан безнең кече фермерларга, шулай инде шәхси хуҗалыкларга, агрофирмаларга бик күп мөмкинлекләр бар. Безнең инде грантлар, субсидиялар, аерым әйткәндә безнең яңа программа ачылды, сельхозкооператив программалары, аларга безнең инде төрле грантлар һәм төрле мөмкинлекләр каралган. Безгә барыбызга да үзебезнең мөһим план итеп, безнең шәхси хуҗалыкларда, кече ферма хуҗалыкларда экономиканы үстерү буенча үзебезнең эшне башларга кирәк. Булган мөмкинлекләрдән файдаланырга кирәк. Киңәшле эш таркалмас ди халык мәкале. Бердән булып киңәшеп һәм ярдәмләшеп эшләгәндә нинди генә кыенлыкларны да җиңеп була. Урта хезмәтнең җимеше дә күп булыр. Фәридә Гайнетдинова, Динар Михажев, Мөслим телевидениесе. Авыл хуҗалыгы хезмәтчәннәре шәһәр халкында продукция белән тәэмин итә. Продукцияны арадашчыларсыз сату өчен көзге, кышкы чорда шәһәрләрдә ярминкәләрдә оештырыла. Каланыкылар гына түгел, авыл халкы да ярминкәләрне көтеп ала. Бәйрәм алды ярминкәсе шуңа дәлил. Бәйрәм ярминкәсе һәр вакыттагыча Зифа Басырова исемендәге район мәдәният йорты алдындагы мәйданда узды. Ярминкәдә Август Мөслим туган як агрофирмалары үз продукциялары белән сату иттеләр. Шулай ук Шәйка фермер хуҗалыгы йомырка, Шихапов гаилә фермасы шәхси эшмәкәр Ибраһимова ит, Хамадишин һәм Бәширов фермер хуҗалыклары кыш ите, Габидуллина гаилә фермасы сөт ризыклары белән сату иттеләр. Бал һәм башка продукцияларда сатучылар булды. Кием салам, төрле бүләкләр, икмәк булк эшләнмәләре, җимешләр сатучы эшмәкәр дә дистәдән артык җыелган иде. Хөрмәтле райондашлар, хөрмәтле мөслимләр, барыгызны да яңа ел белән котлыйсы килә. Узган елда барлык начарлыклар узган елда калсын, яхшылыклар киләсе елга ияреп кирсеннәр. Барыгызны да киләсе 2019 ел белән тәбриклим. Бәйрәмнәр котлы булсын. Барлык мөслим халкын шушы яңа ел бәйрәме белән чын күңелдән тәбрик итәм. Барсына да исәнлек, саулык телим. Ярминкәдән нәрсә алдыгыз? Ярминкәдән бар, Аллага шөкер. Ярминкә гөрләп тора. Бал алдык менә. Аннан сөт алдык менә, игенчедән алып килгәннәр үзләренең сөтләрен. Ярминкәләр кирәкме? Кирәк. Ярминкәләр ешрак булсын, бик әйбәт оештырганнар. Базарда кирәк. Хөрмәтле райондашлар, сезне барыгызны да якынлашып килүче яңа ел бәйрәме белән котлыйбыз. Менә без бүген ярминкәгә чыктык. Ярминкә бик бай. Нәрсә телисең шуны алырга була. Ярминкәгә рәхим итегез. Монда ярминкәләр тагында булып торсыннар. Барыгызны да яңа ел белән. Ярминкәгә килгән райондашларыбыз әнә шулай ярминкәнең бай булуыннан, товарларның төрлелегеннән соклануларын белдерделәр. Авыл мәдәният йортларыннан килгән кыш бабай һәм кар кызлары җырлап биеп ярминкәгә җыелучыларның күңелләрен ачтылар. Хөрмәтле райондашлар, сезне якынлашып килүче яңа ел белән котлыйм. Тәбрик итәм. Яңа елда бүтән теләкләрегез чынга ашсын, барыгыз да бәхетле булыгыз.
С наступающим! Елдагыча бүген район үзәгендә бәйрәм ярминкәсе үтә. Без дә район халкын шушы матур бәйрәм белән, яңа еллар белән котларга төштек. Яңа еллар белән сезне исәнлек, саулык, сәламәтлек, гаилә иминлеге, илләргә, көннәргә тынычлык, муллык, бәрәкәт булсын. Яңа еллар котлы булсын, райондашлар. Райондашларыбыз үзешчән сәнгатьтә катнашучыларның җырмыңнарын да бик яратып тыңладылар. Бәйрәм мәйданына килгән һәркем бәйрәм рухы һәм күңел күтәренкелеге алып таралышты. Фәридә Гантинова, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Алга таба узган ел район юлларында булган аварияларда 5 кеше имгәнгән, 1 кеше якты дөнья белән хушлашкан. Һәлакәтләрнең төп сәбәбе юл йөрү кагыйдәләрен үтәмәү. Район үзәгенә светофорлар куюда иминлек максатыннан эшләнде. Тик халык әллә светофорларны санга сукмый, әллә аларга өйрәнеп бетә алмый. Шул хакта Лилия Шәймиева репортажында. Юлларның сыйфатын яхшырту юл билгеләрен урнаштыру өчен җирлегебездә шактый эшләр башкарылып килә. Шәһәрләшә барган Мөслимдә быел гына да 5 светофор куелды. Аның беренчесе Җәмигъ мәчете янәшәсендә Мөслимгә Әлмәт яклап керүче юл чатында урнаштырылган иде. Кооператив яшьләр, колхоз, банк, колхоз бакча, Пушкин, Тукай урамнары чатларында да бүген светофорлар эшли. Ләкин булган уңайлыкларны күрә белүче, кадерләүче генә юк кебек. Светофорның кызыл утына да чыгып китәләр, яшелендә җәяүлеләргә юл бирү хакында бөтенләй уйлап та карамыйлар. Халыкның иминлеге өчен куелган светофорлар бүгенге көндә инде халык моны аңлап җиткермиме, тиешенчә үтә бетермиләр юл йөрү кагыйдәләрен. Шул вакытта әйтергә кирәк, җәяүлеләр дә үзләренә куелган юл тамгалы билгеләрен үтәмиләр, кызыл төскә дә юлга чыгалар. Узган ел районда 43 юл билгесе куелды, 78 билге яңартылды. Район үзәгендә светофорлар халык иминлеген кайгырту максатында урнаштырылды. Дәүләт программасы негезендә кайтарылган әлеге җиһазларга күзәтү камералары да беркетелгән. Безнең 2018 елны Мөслим районы юлларында 218 юл һәлакәте теркәлде. Шуларның 6-сында 6 кеше тән җәрәхәте алды, безнең 1 кеше мәрхүм булды юл һәлакәтендә. Безнең тарафтан 2018 ел күләмендә 5370 юл кагыйдәсен бозу очрагы теркәлде. Шушыларның 10%-ы безнең исерек хәлдә идарә иткән өчен, 10%-ның 15 кешесе кабаттан руль артына исерек хәлдә тоткарланучылар. Бу кешеләргә карата җинаять эше кузгатылды. Өйрәнчекләр дә машина йөртү таныклыгын сатып кына алучылар да, стажлы һәм тәҗрибәле шоферлар да шул бер юлдан уза. Юл хаталарны гафу итми. Алдагы елда район үзәгендә тагын 4 урынга светофор кую планлаштырыла. Лилия Шәймиева, Динар Минхажев, Мөслим телевидениесе. Быел җирлегебездә әхлак тәрбия юнәлешендә программа эшли башлый. Программа халыкның рухи тормышын баетуны, тәрбияләүне максат итеп куя. Ул 5 елга төзеләчәк һәм үз эченә берничә юнәлешне алачак. Әхлак тәрбия программасы яшь буын, мәгариф, физик активлык һәм сәламәт яшәү рәвеше, мәдәни мирас һәм социаль яклау юнәлешләрендә эшләячәк. Һәр юнәлештә эшчәнлек башка өлкәләр белән дә кисешә. Яшь буынны тәрбияләүдә мәгариф бүлеге эшчәнлеген медиклар, мәдәният хезмәткәрләре һәм имамнар белән дә кулга-кул тотынып алып барырга тиеш булачак. ЗАГС белән берлектә нинди чаралар үткәрергә була дигәндә кирәк дип саный күрәбез инде. Яшь парлар белән әңгәмә кору, инде гаилә корыр алдыннан, гаилә төзү алдыннан алар белән бергәлектә мәсәлән бар дин өлкәсендә кайбер әйберләрне аңлатырга кирәк, шулай бар ЗАГСның үзенең таләпләре һәм инде гаиләләрне саклау буенча, саклап калу буенча эшчәнлек. Мәгариф бүлеге идеаль укучы тәрбияләү турында хыяллана. Яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлеге яшьләрне активлаштыру һәм халыкны спортка тарту программасын эшли. Сәламәтлек саклау бүлеге халыкның гомерен озынайту һәм туучылар санын арттыруны максат итеп куя. Пока біз не будем воспитывать людей с этим мышлением не рабов, а ищущих себя, предприимчивых, у нас никогда ситуация не поменяется. Мы всегда будем воспроизводить полностью. Яшьләр белән эшләү һәм спорт бүлегенә караган оешмалар бу программада ике юнәлешендә эш алып бара. Берсе спорт булса, икенчесе яшьләр сәясәте. Без инде спорт линиясе буенча актив тормышка чакырабыз. Инде яшьләр сәясәте буенча безнең 4 подпрограмма эшләп килә. Аның беренчесе була инде волонтерлык, икенчесе була эшләүче яшьләр арасында, өченчесе яшьләр арасында традицияны саклап калу, инде 4нче безнең максатчан уку.
Программа келесі 5 yılını өз ішіне ала. 5 yıl davamında işlevші программа нәтижелерін 2023 yılдан соң бейелеп болашақ. Римма Авзалова, Динар Менхажев, Муслим телевидениесі. Бүгін 11 январда рәхмәт көне белгіләп өтілі. Әдәплі буларга кішкенеден өйрәтәләр, тик күп вакыт әлеге тылсымлы сүзнең мәгънәсе турында уйламыйбыз. Ә ул чыннан да сихри көчкә ия. Рәхмәтне еш әйтәбезме? Ул ничек тәэсир итә? Әлеге сорауларга коллегаларыбыз белән бергә райондашларыбыз да җавап эзли. 11 январда иң әдәпле бәйрәмнәрнең берсе халыкара рәхмәт көне бәйрәм итеп үтелә. Телебездә рәхмәттән дә ешрак әйтелә торган абруйлы дәрәҗәле сүз юк. Аны әйтергә сәбәп чыккан саен кабатлыйбыз без. Рәхмәт инде, рәхмәт. Авыллар моторланды, мөселманнар моторланды, җөрүләр рәхәт. Аллага шөкер. Җиңелләргә чыктык инде. Рәхмәт инде. Бар җитәкчеләргә рәхмәт. Әмма сез шул сүзен еш әйтәсезме, рәхмәт сүзен? Рәхмәттән башка сүз юк инде. Рәхмәт, бик зур рәхмәт. Рәхмәт сүзен бик еш әйтәм инде мин. Рәхмәт сүзен ишетсәң дә рәхәт булып китә, ничектер кешегә изгелек эшләгәндә. Аннарысын үзеңә дә рәхмәт дип әйтсәләр, ничектер күңелгә якын рәхәт инде. Рәхмәт сүзен ешта әйтергә тырышам. Ул бит бер рәхмәт әйтү, үзеңә 100 рәхмәт әйтү кебек кайта инде. Үзем тәрбияче булып эшләгәнлектән балаларга да шул сүзне өйрәтергә тырышам. Аларга еш кабатларга. Рәхмәт сүзен ничек әйтмисең инде. Иртән торганда һәр көнне Аллакаема рәхмәт әйтәм. Торганыма исән-сау күзләрем ачып, аякларым басканга. Тормышым, Аллага шөкер, бик рәхмәтле булып яшим. Кеше файда эшләсә, рәхмәт әйтәсең инде. Ул рәхмәт бик файдалы бер инде. Әйтеп кенә торам. Миңа яхшылык эшләсәләр, кеше миңа бер тапкыр рәхмәт әйтә икән, миңа 1000 тапкыр рәхмәт әйтәм. Бер тапкыр рәхмәт 1000 бәладән коткаралый. Әйе, кешеләр рәхмәт сүзе аша бер-берсенә шатлык бүләк итәләр, игътибарлы икәннәрен күрсәтәләр һәм күңелләрдә яхшы тойгылар гына уяталар. Әйдәгез, без дә бер-беребезгә җылы сүзләр генә әйтик. Салкын кышкы көннәрдә бер-беребезнең җаннарыбызга җылы өләшик. Лилия Шәймиева, Динар Менхажев, Муслим телевидениесе. Православие христианнары 7 январь көнне изге Раштуа бәйрәмен билгеләп үтте. Рус-Шуган авылындагы Изге Николай ширкәвендә христианнар иртәнгә кадәр гыйбадәт кылды. Бакыйлыкка күчкән туганнары рухына шәмнәр яндырды, гөнаһларын кичерүне сорады, иркеннәргә иминлек теләде. Иртә белән балалар һәр гаиләгә кереп Раштуаны зурлады, өлкәннәр аларны тем-том белән сыйлады. Көндез исә мәдәният йортында Раштуа чыршысы бәйрәме узды. Чараны коллегаларыбыз да тамаша кылды. Праздник был организован Домом культуры, школой и Советом сельского поселения совместно с церковью. Торжество открыл отец Никита, выразил поздравления с праздником. От имени администрации района исполнительного комитета поздравил заместитель главы района Азат Ахмедьянов. Каждый год, когда мы приезжаем в Руш-Шуган, видим, что они в Руш-Шугане сохраняют все традиции русского народа. Живя среди татар, где 90% татар, они сохраняют все традиции и проводят все свои национальные традиции и сохраняют и сберегают, передают из поколения в поколение. Теплые пожелания выразили по случаю праздника руководитель Ассамблеи народов Татарстана в Мусюмском районе Рушат Султанов и глава Шуганского сельского поселения Альбина Басурина. Было приготовлено много подарков для детей. На пожертвования, поступившие от православных поселений и религиозных организаций, с сентября месяца для детей приготовили 170 пакетов. Праздничными гостинцами порадовали не только жителей села, но и гостей из других местностей и детей-инвалидов. В этом году у нас, конечно же, больше народу приезжает, потому что о нашем празднике все больше и больше узнают. И вот на ночные службы приезжают. Вот у нас ночью сегодня служба была. Сейчас детей, вот видите, каждым годом, в этом году мы, например, приготовили 170 подарков. В прошлом году хватило 180, аж 160. Сейчас вот видите, как у нас. Ну и дети рады, елка у них продолжается, Новый год продолжается. Вот уже 11 лет в районе Рождество отмечается с большим размахом. С каждым годом все больше людей ощущают радость и величие праздника Рождества Христова. По традиции приехали православные из Октябрьска, Бугульмы, Набережных Челнов, Нижнекамска, Джалилия и населенных пунктов нашего района. Рождество – одно из наших основных праздников христианских, второе после Пасхи. Ночью у нас прошла служба в церкви. С утра дети ходили по деревне, славили Христа, получали за это сладкие подарки. И вот сейчас здесь проводится елка для них, которую организовывает наша церковь. Этот праздник, конечно же, нам тоже показывает
нежность, заботу друг о друге. И этот праздник был чудесным. И в этот день, конечно же, он полон чудес, потому что в этот день родился Христос. И пусть в каждом доме тоже будут чудеса. Вот такие теплые чувства оставил в душе праздник Рождества, который несет чудный свет любви и радости, делающий людские помыслы добрыми и чистыми. Лилия Шаймиева, Динар Мингазов, Муслюм ТВ. Җирлегебездә спорт белән шөгыльләнү өчен мөмкинлекләре зур бассейн, балалар спорт мәктәбе эшли, узган ел универсаль спорт залы сафка басты. Спортны үз итүчеләр дә күп. Лицей укытучылары, укучылар һәм аларның әти-әниләре бу атнада кояшлы ка җыелды. Кичке якта су буе шат тавышлардан гөрләп торды. Әле бу чарада коллегабыз Мөнира Арсланова да катнашты. Лицейлылар яңа елны бик матур башладылар. 9 январь көнне кичке якта укытучылар һәм укучылар ык буенда чаңгыда йөрергә чыкты. Балаларның күбесе әти-әниләрен, әби-бабайларын якыннарында иярткән иде. Шуучыларны карап торырга гына килүчеләр дә булды. Укытучылары башкарган күңелләрне җилкендерерлек җырдан соң һәр сыйныф биеп аяк-кулларын язды. Аннан соң ял итүчеләр өйләреннән алып килгән яисә шушындагы базадан алган чаңгыларны киде. Билгеләнгән маршрут буенча урап килүчеләр чаңгы шуудан канәгать булуларын әйтте. Бүгін бик матур мероприятие уздырдылар лицейлар, шул хәтле күңелле. Бигрәк ял көннәрдән соң әзрәк спорт белән шөгыльләнү кирәк. Менә шәймә җүләп чыкмасак, чыгып та китеп булмыйдан. Бик зур рәхмәт аларга, бик шады, бик күңелле булды. Рәхмәт. Шушындай мероприятияларны бик яратам, чөнки үзеңне спортта үзеңне сынап карый аласың һәм в здоровом теле здоровый дух. Чаңгыда йөрергә бик нык яратам и шундый мероприятияларда бик рәхәт. Чаңгысыз, чанасыз килүчеләр дә аптырап тормады, күңелле көйләр кушып дискотека ясадылар. Һәрбер спорт чараларында кип катнашырга тырышабыз, бердәм булырга, балаларны бергә булгандагыны максатка ирешә. Шулпан һәм Рамил Мурзахановлар һәр спорт чарасында гаиләләре белән катнашырга тырыша. Рәхәт, әйдәгез, бергәләшеп. Сәламәтлек өчен. Класслар белән, эштәгеләр белән бергә чыгарга ык буенда бик күңелле. Күргәнегезчә, лицейның укытучылар коллективы сәламәт яшәү рәвешен пропагандалау максатында төрле чаралар куллана. Моннан тыш күмәк чаралар үзара дуслыкны ныгыту, укучылар, укытучылар һәм ата-аналар бердәмлеген саклау өчен дә әһәмиятле. Мөнира Арсланова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Спортка гашыклар өчен тагын бер күңелле вакыйга. Бәйрәм ялларында Мөслимдә мөселманнар спартакиадасы үтте. Спартакиадада республиканың 15 районыннан 300-дән артык спортчы катнашты. Алар волейбол, кул көрәше, гер күтәрү, бадминтон, аркан тарту кебек ярышларда көч сынашты. Бадминтон буенча беренчелекне мөслимлеләр алды. Волейбол уенында сарманлыларга тиңнәр булмады. Аркан тартышуда ярчалы егетләре беренчелекне бирмәде. Җиңүчеләргә дипломнар һәм мөслим иганәчеләре ярдәме белән әзерләнгән кыйммәтле бүләкләр тапшырылды. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән саубуллашам. Бездән аерылмагыз. Собираетесь в путешествие? Ничего не забыли? А как же загранпаспорт? Как его оформить? Какие для этого нужны документы? Брать справку на работе? А куда потом идти? И как можно оплатить? Тут недолго и растеряться. Хорошо, что есть электронные госуслуги. Теперь вы сможете подать заявление на получение загранпаспорта, не выходя из дома. На портале вся процедура подачи не займет много времени. Все, что необходимо, это заполнить удобную форму заявления на получение или перевыпуск загранпаспорта, а проверка данных пройдет автоматически. О готовности паспорта вы узнаете благодаря уведомлению. И никаких очередей. Теперь осталось только забрать паспорт в отделении ФМС. Госуслуги проще, чем кажется. Новый год каждый россиянин получит 20 подарков. С января 2019 года по всей России 20 бесплатных каналов в цифровом вещании.
Около 40 жизней разбиваются каждый вечер из-за управления автомобилем в нетрезвом состоянии. Выпил, не заводись, разобьешься. Движение безопасности. бездтп.ру. Kozanға келгенше рахаттанып жүрдім әлі, бір түшірмеген жерім қалмады. Көптен башланды ма? 2 акт. Сонтый бар баланы 73-ші серияға қарай башлады, бір бұрақмадым әлі. Сіз сонтыйны бошынан қорадыңыз ма? Тауышланмаңыз, зинһар. Мұнда тынышлық керек. Рахмет. Лебединое озеро. Чайковский. Чайковский. Там шайқалалар бұлар. Чайковский бұларға шайқалалар еді бұлар. Нық шайқалалар бит. Қаралы. Büyük композитор. Büyük kişilerini bilen mi? Büyük doğuldur ol. Büyük bu sabırları bilene. Нишекләкте микән монда? Тауышланмагыз, зинһар. Монда тынычлык кирәк. Рәхмәт. Кайсы урманнан чыкты микән? Bizga kelganingiz var. Килергә язмасы. Bizga laqalardan keladi. Balet artistlaridan kelgani var hali. Нәрсә күрсәттеләр? Bu yıl ajol ko'rsatdik. Kunni bo'yi huzurlanib qara berdilar. Тауышланмагыз, зинһар. Монда тынычлык кирәк. Рәхмәт. Qora endi bu itini gitsiyani. Boyadan birli binokl tutib o'tiradi. Menga aytdilar, baletga borganda binokl olib bor deb. Qo'yasan mening binoklim. Allah, itdan qorab o'tira. Bunda bir 50 nimalar ko'rinaykan. Allah. Üstüme sigara diktiler. Bütün canım bitti. Estağme. Koranı. Kalbut giyişer. Ben 10 kilosu vardı ya. Fatişe kalbut giyişer. Estağme. Korasıyla. Koranı. Küçük sigaralar koranı. Kavurganı sındırasız. Koranı. Nersiyası kanun bilemem diye burunma. Koranı. Koranı. Bana ne? Әйтергә куркам. Менә бит насык алып шунда кайтырабы диде. Куагалена. Шикерткә диде. Бурасына ничек сикрәләр.
син бүген? Кеше бит монда килгән балетка. Гафу итегез. Әйдә, бу пысык чыгып китте әле. Бер балет карарга ирек бирмәй бит. Бер студентка ирек бирмәй. Әйдәгез, буфетка. Буфетка? Юк, каянда барасың, кыйммәт бит анда. Үзем түлим. Балетны кем карыйсы? Барбар җебен югалттым инде. Буфетта, буфетта.